менә әйтеп китсәгез иде, сез фотографияләрне ничек бәяләр идегез, фотографияләрнең ролен, тарихны өйрәнүдәге, халыкның мәдәниятен өйрәнүдәге ролен ни дәрәҗәдә әһәмиятле фотографиялар? Менә минем әйтәсем килә, фотография буенча мин үзем бик каты кайгырыйм. Ни өчен безнең фотография, Татарстанның фотография бик важный, бик кирәкле безгә тарих өчен материал. Фотография ул күрсәтә безгә, ничек безнең бабайлар, абыйлар, әтиләр эшләгәннәр, нәрсә ашаганнар, нинди җирләрдә торганнар, ничек вообще развиваться иткән безнең Татарстан. Менә мин бу этажда, беренче этажда эшләгәнем, бары безнең Николай Седов дигән кеше. Ул миңа әйтә, менә Рамил, мин авылларга кайткач, карточка төшерергә тарантас килә. Председательның тарантасына утырып, шул ниләрне эш вакытны пассивной ниләрне, значит, төшерергә сельское хозяйство инде шулай әйтәбез, дояркаларны. И ул әйтә, менә ул карточкалар минем архивта. Ну, менә фотографлар китәләр, үләләр, и аларның архивлары ташлана. Бәлки аларның балаларына бәлки кирәк әле, внуклары уже аңламыйлар фотография буенча, и архив ташлана. Шунарга бик әз безнең калган фотографиялар безнең республиканың ничек әйтергә, архивный материаллар. Аннары менә безнең бары фотограф, кем Казанны төшергән вакытта, аның негативлар калган чердакта. И кемдер менгән инде, тапкан шул негативларны. Шунарга безнең калды шәһәр, менә дореволюционный шәһәр күрәбез без. Аның менә бу негативларны печатать итеп без күрәбез безнең шәһәрне. Мөмкин ул кешене атып үтерделәр, нигә аның бер фотография табылды, кая ул немецлар беләме, кемләр беләндер төшкән. Шунарга бик күп карточкаларны кеше куркып ташлаган. Выбрасывали, ташлаганнар. Аннары авылларда бик авыр булган, проявлять итәргә инде, карточка эшләргә бик авыр булган. Проточный су кирәк, кәгазь кирәк, фотоаппарат кыйбатлы кирәк, ул вакытта кыйбатлы сирәк фотоаппарат бар инде. И ул безнең бик әз калган фотографиялар. Нигә өчен ташлаганнар, курыкканнар, аннары шулай менә бу көнгә килеп, безнең юк история дигәндә, тарих. Без белмибез, менә сорыйбыз яшь кешедән дә, менә Минтимир Шарипович, беренче президент, Минтимир Шарипович кем булган? Белмиләр. Безгә менә безнең 100 кеше булган Казандагына, 100 кеше править иткән, баштан Казанский губерния белән, аннары мэр югы, беренче секретарь, бер карточка юк, белмибез. Менә ни өчен музейда кирәк. Шунарга кеше кирип, үз историясын белеп чыгара тиеш. 15 минутка керә, белә кем булган, кая булган, кем булып эшләгән. Аның күз янында уза бөтен безнең тормыш уза. И ул сүз түгел ул. Менә алма дибез, менә күзне жап та кеше алманы күрмәгән булса да, ул аны барбер китерә алмый, пока күрми. Менә фотографиядә шулай. Пока кеше күрми изображениене, ул аңламый ул аны. Аңламый, тарихны аңламый. Менә
безгә хәзер бик каты архив кирәк. Архив, фотоархивы. Фотоархив безгә нәрсә бирә? Ул бирә безгә безнең историяны. Менә учебникларны язырга кирәк булса, яшьләргә дә укырга. Анда да карточка кирәк. Ул тоже бөтен җылларны күрсәтергә кирәк. Казанский обвод әле булды, Казанский обвод, окоплар. Архивка килдек, әтәләр, менә шул хәтле кеше булды, казадылар инде. Аңламыйм мен. Күрдем фотографияны, күрдем, аңлашылды, анда 3 кеше бастырып була, тирәнлек, күпме кеше эшли. Менә карточканы күргәч, аңлашыла, ул җирәк белә, күңел белә күрәсең, ничек булган ул. Тракторлар булган. Менә 10 трактор, тимер тәгәрмәчләр белән булган. Без аны күрәбез ул тракторны, ул Татарстанның тракторлары түгел. Әллә каян ул карточкаларны алып, күрсәтәләр, менә шундый трактор, беренче тракторлар чыгарганнар. Ну, ул бит бездә дә җиргән ул тракторлар, бездә дә булышкан, колхозларда, ниләрдә. Менә сугыш вакытын менә алсак, сугыш вакытында альбомларда булган карточкалар, инде кемдер сугыш вакытында төшкән бит инде. Аннары ул кешеләр үләләр, и менә ул карточкалар мусорга ташлар, альбомлар белән ташлар кирәкми, и китә менә безнең история китә. Ул вакытта менә культура да булырга тиеш. Культура, борынгы фотографияларда культура бар. Анда кешене матур иттереп утырталар, матур киемгә, чиста киемгә, матур иттереп ут куялар, художниклар төшергәннәр, композиция буенча. Аннары ул карточканы жабыштыралар паспорту, үстән калька. И ул карточканы культура дигән сүз, культура белән, ну, подарить, тапшырырга да була. Артан язып була, кемгә дип, елны куялар. Негативлар, шул карточканың артында язылган медальләр бар, инде ул фотографның язылган. Менә ул карточканың негативлары саклана, менә шунда да килеп кирәк булса, таң килеп ясарсыз. Ул архивларда юк. Һәр менә телефон бар да, менә телефон. Менә монда күпме беткән карточка беләсезме? Менә компьютерны алсак, беренче компьютерларны алсак, беренче карточкалар бер кешенең юк. Сорайсың, кая карточкалар? Телефонны алыштырган, ташлаган, карточкалар киткән, или компьютерны ташлаган, или телефонның зарядкасы инде керми, карточканы күреп булмый. Шунарга менә магнитофон шикелле, менә бу носительләрдә китә. Менә һәр күп бетнесе төшерәләр. Ну, иртәгә карасак, карточкалар мөмкин булмаска. Ни өчен менә шулай ташлана? Минемчә, менә без архивлар создавать итсәк, архивный компания булса, безнең кая җыябыз бөтен материалларны, музейның филиалы булса, ничектер бер агентство, менә агентство дисәк да, агентство, ул бит менә алчак ТАСС агентство, ТАСС безнең российский агентство, да, анда бар карточкалар, шахтерлар бар, борынгы карточкалар бар. Карап була. А безнең юк. Менә безнең Татарстанны хәзер менә эзли башласак, бик авыр табырга. Бер музейга кирсәң, эзләмиләр, алар карточканы чүпкә команда саныйбыз. Менә ул чүп түгел, ул безгә бик файдалы әйбер. Ни өчен историябыз? Нинди костюм кигән, нинди уенчык белән уйнаган, бөтен әйберләрне күрә була карточка. Нигә видео түгел, видео вакыт кирәк. Видеолар вакыт кирәк. Видео ул икенче төрле әйбер. А фотография, менә музей булса,
кеше керә, 15 минуттан карап чыга, бөтен ниләрне күреп карап чыга. Аннары политика бар, карточканың политика. Моны төшермәгез, моны төшерегез. Моны сугыш вакытын алсак, карточкаларны баштан бөтен ниләрне фотокамерачылар төшергән. Аннары стән әттеләр, сугышның начар белән үтергән вакытларын ниләр, әшәке вакытларын күрсәтмәскә. Матур гына моны безнең алга гына барган армияны күрсәтергә. Шуның белән моны хәзер инде вакыт узгач каратабыз. Моны каят дигән немецлар ничек бездә, ничек безне үтереп, безне мыскыл итеп җиргәннәр, карточкалар юк, төшермәгәннәр. Тыңлаганнар. Немецларның карточкалары күбрәк, аларның фотоаппаратлары һәрберсенең чуть ли, экипаж танкның фотоаппараты бар. Аларның жактан бик күп карточкалар, безнең жактан бик әз. Шунарга без анарга бик, бережно относиться, бережно, сакларга тиеш. Сез әйткән идегез, менә татар тарихындагы татарның фотографияләре 3 тапкыр югалды, кичергән дип. Менә шуларны санап китсәгез иде. 3 этапта югалту. Менә әйттем инде, беренче ул куркудан үтерергә мөмкин, судка эләгеп, менә белогвардейцлар белән или икенче кешеләр белән, буржуа кешеләр белән, авыл бит карточка буржуа кешесендә булган. Колхоз түгел, менә авылдан килеп, карточка баттай бер булган ул вакытта. Шунарга ул бит бай кешеләр булган. Бай кешеләрнең карточкалар алар бетерделәр, куркып. Революция вакытында, аннары карточкалар битте, карточка не буенча бик авыр булды эшләр, ясарга любительләр кирделәр, менә любительләр. Алар кирделәр и менә альбомларны ташладылар. И авылда бик авыр булды эшләргә, күп иттереп инде. Менә ул авылны төшергән ул. Аңламый ул, менә һәр авыл үзгәргән, икенче җыртлар. Ул бит уже тарих әйбере. Ул бит инде менә там, кире катырып булмый бит инде. И ул сирәк яны ташланар. Менә шул вакыт, менә шулай әйтәм. Аннары килгән һәр менә цветной җиңгел әйбер килде, кодек дигән әйберләр. Кая төшерәләр? Кәгазьгә аппарат бар, тиз генә чыгара, увеличитель кирәкми. Ул вакытта булды мыльница дигән фотоаппаратлар, шалт-шалт, бирәсең, 3 сумдан карточкалар ясадылар. Менә ул карточка хәзер бик сакларга кирәк ул карточкаларны, ул периодны. Ул бөтен ул карточкалар эшләнгән, ни беләм, анда менә черно-белый, кара төсле карточкалар, черно-белый карточкалар, алар ни белә, серебро, тимер белә, тимер, да. Менә бу төсле карточкалар, алар краска белән генә буялган, буяу белән генә буялган. Ул кояш ләксә, ни ләксә, әзрәк су ләксә, тиз бетә торган әйбер. Менә шул карточкаларны куйсагыз, элсәгез, кояш төшә торган урынга, жарты елдан карточка бетә. Ул безнең период, ул берничә, 10 ел булды, наверное, ул период безнең. Шунарга 10 ел һәр и все, и юк. Только кемнең альбомларда ничектер кем хранить итә, шул вакытта гына цифрага күчереп, менә шулай гына була сохранить, калдырырга. Сез менә иң борынгы татар фотографиясе дип кайсы фотографияны атар идегез? Татарстандагы бәлки менә кайсы иң кадерле, иң борынгы фотография? Менә интернетта бар группа, шул группада анда
кызыкланалар инде кешеләр, кемнең нинди карточкалары бар, беренең карточкалары шуларны сканировать итеп куялар, карыйбыз. Менә Казанның 1898, вот татарча 1898. 1898 да, 1898 ел карточкасы. Менә монда төшергәннәр Кремльне, безнең Кремльне. Менә ул беренче карточка, иң беренче карточканы күргән бар, менә шул вакытның. Анда, икенче памятниклар, икенче торалар. Siz ничек уйлыйсыз, менә атаклы татар шәхесләренең дә бит фотографияләре бик аз. Менә, революция кадәр яшәгән, бай дип әйтик инде, бай катлам, буржуаз катлам, ләкин аларның да фотографияләре бик аз. Буның сәбәбе нәрсәдән аңлатыр идегез? Менә мин әйттем бит әле, менә кешене аттылар да, ул Бренинг. Алар, ул аптекарь, химик булган ул кеше. Вот аларның, ул үзе немец, үзе фотоаппарат белән журналист шикелле дә җиргән ул. Ниләргә, журналларга да биргән карточкаларны. Ул бай кеше булган инде. Шунарга фотоаппараты әйбәт булган, булакларны, бөтен матур җирләрне төшергән. Но менә ул пример, менә аны бит судка алгач, менә шул карточка буенча үтерәләр бит инде аны. Шунарга аннары бөтен калган интеллигенция курка бит инде. Аларның да карточкалары бар. Алар да бергә үскәннәр. Интеллигенция, менә безнең карточкалар бар, кызыл карточкалар калган, менә кызыллар монда булганда. Аклар булган вакытта карточкалар юк, уже кеше куркан, бетергән ул карточкаларны. Политика шундый булган. Менә кем булса да калдырса, ничек булса да, без күрик, менә ничек кызыллар кергән Казанга күрәбез, ничек аклар кергән Казанга күрмибез. Белочеклар инде теге, история, ул бит история, бик кызыклы бер ул безнең өчен бик кирәкле бер ул. Безгә бөтен карточкалар кирәк, менә җыярга кирәк, ничектер. Кайсы период, мәсәлән, без 20-нче гасырны алсак, 1900-нче, кайсы периодта менә, кайсы чорда фотографияләр иң азы дип уйлыйсыз сез? Кайсы чорда Казанны менә күреп булмый? Менә минемчә 50-ге хәтле юк. 50-дән башлана уже узкий пленкалар керә. Кичкенә малоформатный фотоаппаратлар чыга инде. И репортерство үзгәрә. Күп репортерлар чыга. Алар төшерәләр инде. Менә ул вакыттан безнең карточкалар күбәя. Ауларга җыри башлыйлар, кешеләрне төшереп, алар ниләр үз карточкаларын былай җыеп эләләр стенага. Менә ул вакыттан карточкалар бар. Менә 50-ге хәтле бик аз. Менә кемнәрдәдер бәлки шундый гаилә архивларында фотографияләр сакланалар. Элеккеге заманның. Сез нәрсә киңәш итер идегез ул кешеләргә? Нишләргә кирәк фотографияләрне? Менә ул бит менә рынок дигән сүз бар, рынок дигән. Менә һәр ул карточкалар бик кыйбат тора. Нигә алар әз? Менә безнең Казанда рынок юк. Менә рынок булса, кешеләр агный башласалар, аның акча тора дип. Менә дореволюционный 19 век, 19 век, да, это карточкалар мәскә 5000-дән тора. Менә бер карточка 5000-дән 10 меңгә.
Ул мына ул мин түгел, монда мин төшмәгән, мин бу кешене белмим, ташлый. 5000 акча ташлый ул. Аңламыйча. Аның алар һәр кыйбатлана карточкалар һәр кыйбатлана. Ул алар әзәя бит инде шунарга аларның бәясе бар һәр. Син ул кешеләрне белмәсәң дә, барбер ураммы, авылмы, машинамы, киемләр, бөтен ниләр, ул бәясе бар, уже карточканың бәясе бар. И Мәскәүдә хәер бар коллекционерлар, кем җыя. Безнең менә Казан Татарстанда коллекционер кеше юк. Кем менә җыяры, менә может бар бер коллекционер, мин белмим. Белмим менә ул кешеләрне, да. Булай менә Мәскәүдә бар берничә коллекционер. Алар кем менә bir историяны җыя, кем икенче историяларны җыя. Шунарга коллекционерлар булгач, бик кызыклы була, рынок булгач. Менә безнең менә карагыз, менә бик важный вопрос ул сез әйттегез, да. Рынок ул борынгы карточкаларга түгел, менә һәрбер карточка, менә безнең булса фотоагентство дигән, фотоагентство бар, Европада фотоагентство бар фотоагентство, безнең дә бар фотоагентстволар, ТАСС, РИА Новости фотоагентстволар, аларның отделение фото отделениелары бар. Ая җыела, архивлар да җыела, и алар саталар карточкаларны Россиядә түгел, чит илгә дә саталар. Шунарга безнең фотоагентство шикелле эшләсәк, безнең үзебезнең фотоагентство булса, ул бик важный әйбер, ул политически да важный, потому что без үзебезнең кешеләрне бөтен по всему миру бөтен ниләргә, страналарга күрсәтә алабыз. Менә нәрсә яларга да җиңел. Менә нәрсә Россиядә бар, нинди новшестволар итәләр. Менә безгә дә, безнең сайтларга, безнең ниләргә, безнең агентстволарга кирип күрә алалар. Менә бүген үк нәрсә бар. Аннар безнең архивларга кирсәләр, нәрсә булган безнең турында белә информация чыга, күп иттереп. Безне белә башлыйлар. Сез үзегез төшергән менә кайсы фотографияләрне иң кыйммәтлесе дип саныйсыз үзегез өчен? Нәрсә сезгә иң якыннарының берсе менә уңышлы фотографияләр? Миңа бик кадерле минем фотографиялар, бөтенесе инде, мин бит монда күп еллар фотохәбәрче булып эшләдем, и минем күз алында минем фотоаппарат фиксировать итеп, бик күп материаллар сакланды. Минем бик зур архив. Менә алсам любой карточка, минем фотография, любой эшләгән алсам, мин былай ничек кенә күңел ачыла, бик рәхәт була. Ни өчен ул безнең бар, сакланды. И анда бар менә карточкалар, ничек мәчетләрне төзә башладык. Кул Шариф мәчеттә югы, менә бер нәрсә югы, эшлибез дигәннәре, акча, мин дә анда акча бирдем. Ул вакытта күпмедер биргәнник, таш куйдык, инде аннары үз мәчет булды. Манаралар бөтенесе киселгән, агач мәчетләрне авылларда югы, клублар, ниләр ясаганнар. Аннары менә авылларга кирип, беренче мәчет, агач мәчете ачылган, шуны төшергән. Менә ул бит ничек югы, аннары бар. Менә анысы кызык. Или бетерә бардык, аннары ачылды, наоборот күтәрә башлыйбыз. Шул менә ул бик күп әйберләр. Менә коммунистлар киткәндә шул
подпись еткен, подпись язаларымыз, китәбіз, мына демократлар келді. Ол бит скрытный революциялар, бик күп әйберләр анда. Азатлык дигәндә, җиргәндә, тоже кешеләр майданга чыгып, көрәшеп, ул вакытларны төшереп, аннары кибетләрдә ашарга юк, прилавкаларда бер юк, буш прилавкалар, ул вакытларны төшереп, күп вакытлар инде мына теге хулиганнар, гопниклар җиргән вакытлары, монда бик күп ниләр узды. Шәһәр бик каты изменился, үзгәрде, җыртлар үзгәрде, стадионнар ачылды. Ул бик зур эш ул. Менә ул карточка белән күрсәтергә генә мөмкин, кешегә тиз генә. Менә шуның өчен миңа там бик сакларга кирәк безнең фотографияларны, үзебездә төшкән кешеләрне. Менә беренче никах төшергәнем, и күп әйберләр. Менә сез ничек уйлыйсыз, менә шушы фотографияләрнең фото сәнгатенең теге милләтне дип әйтик, саклаудагы ролен ничектер бәяли аласызмы? Сез бармы аның нинди дә булса роле? Аңламыйм, менә не акча буенча или Мин әйтәм, менә фотографияләрнең, мәсәлән, ул бит инде безнең тарих, моны безнең кеше бит инде үзенең милләтен саклый ала, үзенең халкын саклый ала тарих аркылы. Менә шушы милләтне саклаудагы ничек менә сез бәялисез аны? Ул ниндидер тәэсире бармы фотографияләрнең? Менә карагыз, менә кеше бит һәр бик кызыклана, ни буенча һәр куак эшлиләр, менә родословныйларны дигәч дә. Менә шунда да бит кирәк безнең карточкалар. Менә кем бабайы булган, элек белмиләр, югы карточкасы югы язып кына була. Хәзер бит инде карточканы да куеп була, шулар һәрбер родның историяларын җыярга була. Бит. Шулай менә кешеләр кызыклана башласалар, аларның бик, үсәләр алар, үзенең историясе, һәрбер нәселнең историясе чыга башлый. Менә кемдер башларга тиеш, менә альбомлар ничек эшләнгән, менә историяларны язып, менә шулай ничектер эшләргә кирәк. Менә дөрес аңладыммы? Менә без бит фотографияләрдән карап әйтә алабыз, кешеләр ничек киенгән, кешеләр ничек модалар, кешеләрнең ничек яшәгәннәр, байлыгында, социаль чыгышында әйтеп була. Кибетләрне күрәбез, нәрсә ашаганнар, нинди детский сад, нинди уенчык белән уйнар, нинди машина белән җөргән, кашыкта күрәбез, тәрилкәдә, ипидә нинди булган, өстәлләр дә, мебель, бөтенләй бер күренеш. Шунарга менә мин әйтәм дә, что ул бәлки ул может быть, ул менә һәрбер нигә акча бирәләр, театрларга бирәләр акча. Кино, Союз кино бар, кинога бирәләр акча. А фотографияны онытканнар. Менә фотография, без нәрсә бездән, можем менә нәрсә безнең кешемдә бар, без фотографлар белән объединяемся, инде тырышабыз, бергә ничектер архивлар белән меняться итәргә, инде шуңа карточкалар белән. Но ул барыбер кирәк, наверное, все-таки бер программа, может быть, правительство. Менә карагыз, менә правительство алып чыга карточкаларны, менә конкурс ясыйлар. Төшерәбез, Татарстан буенча сайлыйбыз, үзем тоже председатель конкурс булам, мен председатель булып да. Үзебез матур карточкаларны сайлыйбыз, аннары ул карточкаларны чит илгә чыгарабыз, күрсәтәбез. Нинди безнең матур Татарстан. Ул бик кирәкле. Но бар безнең, менә карагыз, бар безнең художниклар, фотохудожниклар. Ул персональный дигән альбомлар. Менә безнең Татарстанда бер альбом юк. Менә барган мен нигә Мәскәүгә, анда җыелыш, инде фото җыелыш, и National Geographic редакторы миндән ничә альбомыгыз сезнең бар? Там бер альбом юк. Сезнең шундый матур рәсемләр,
yok, albomlar yok, akşa yok, fotoğrafların kar akşaları bitken. İlk fotoğrafların bittiğinde yerde şakraları, bir şey akşa bari, o vakitte album turunda uylamadık. Hazır album turunda uyluyuz, her fotoğrafi, her birisinin telefonda var, fotoğraflarını çakırmıyorlar. Şunlarga bizning akşa yok, o'zi bizning albomlarni chiqargan. O albom nese ko'rsatadi? O albomlar ko'rsatadilar, что bizning bar не только mana общий фотография, но бар индивидуальный kishilar, kim ну, художественные шли. А художникларда, Татарстан и фотографларда, o персональный альбом. Ну, ол тоже керек. Мына Латвия, аларның правительствосы, ну, мына шундай матур альбомлар, ну, шул авторский альбом шықсын деп, булышалар фотографка, самолет берелер. Ол бит матур тұрыпша, ол біздің бір 10 кіші, кім кіші матур кіші біле, Алла тағаладан келген фотографларда. Қалғаннары, алар, ну, ремесленниклар көбірек. А мына кім, ну, бүтін жерде енді шулай жырлаған кішілерінің де har bir кіші yok, мына сахнаға шығалар, тоже определенное количество кіші, har bir кіші жырлай алмайды. Мына шулай фотография болады. Ну, аларға берелер самолет, вертолет, шалар, и матур жерлерін істен де түсірелер, бұлай да түсірелер. Ну, өзлерінің не ойлары білайынды, мына не вмешиваются енді нечкеттерге, да? Янар мына шундай матур альбомларча, мен көрдім мына Прибалтикалардың бик матур альбомлар әлер. Ну, шулай да ол мына правительство дарить ете, мына вот альбомлар Татарстан, можно и дарить авторский альбом, потому что анда көңіл біле түсірген, жаратып түсірген ол кішілер. Мына, это мына Татарстанның фотографлар, өзі біздің кішілер, татар кішілері бегес. Неге әлі бір динде шулай, карточканы бек яратмайды, динде ярамы түсіреге деп. Ну, дин әті бет нешік мына карточкаларны ярамы тәреге шаған деп, ну, шулайын айталар енді біздің народ шайында кіші шайды. Ну, Алла Тағала бет ол нешік әткен, ол әткен бет изображение etmegen o изображение түгел ол русша айтсам ну, по образу и подобию, да, в татарще вот не могу подобрать. Вот по образу, ну, ничек мына это да, по образу, но Коран это юг, Бог везде и во всем. Мына татарча айтамын, Бог везде и во всем. Шунарга изображение бек керек түгел, потому что Бог везде и во всем, да, присутствует. Ну, біздің исламша. Но изображение, мына изображение сюрет бізге керек. Ол, ну, ол мына карточка бойынша и рәсім бойынша әтмәген оланы, менімше. Ол әткен, екінші сөз әткен Құранды, менімше. Ну, бұлай аны аңнатқанлар енді шулай. Ну, қазір бізге барбір керек, ну, мәшітлерді ілмейбіз енді ол, хотя Турцияда, Израильда болған мәшітлерді ілелер карточкаларны. Әрінді өзгерген дүния. Ілік мұна мәшітке кіргеш сұрысың оладан ярым үшірге, ярамыма, әтәсі мұна газет үшін. İslamda yoğun tusu olan fotoğrafiyalar az bulunayım mı? Ez bola da İslamda mına, şunda buna kubay bir, şunlarga bizning bigez materiallar, bizge big saklara gerek o materiallarni. Şunu siz bana aytib ketseniz, siz bikinde zor, mana şu 90-80 yılda bo'lgan voqealarni tushirgan so'z anga qadarda Tatariston xalqi mana ko'rshi tubaklar bilan chog'ishtirganda mana nechik yashaydi? Biz hozir mana maqtanamiz bitindi, biz Tataristonda yeyib yashaydi. 70-80 yillarda Tatariston nechik yashaydi? Ko'rshilar bilan chog'ishtirganda yaxshiroqmi? Nasharroqmi?
тормыш ягыннан. Иә, мына мен Сочида үзем, менің, Сочида үстім мен, Адлерда. И Татарстанға мында қайтайық жайкені ауыларға, енді шындай, әбейге, бабайға енді. Аннар армияны служить еткеш, біз мында қайттық тұрыға. И Татарстан нелер әлі ағаштан бик күп ағаш жыртлары Қазанда, бик күп. Бауманы урамында да, туалетлар урамда, мына шунды ол Қазан ол бик қатты Сочидан или мына мен көрген шәкіртлерден бик қатты отличие, айырма, да, айырма. Но и мен аннары аңламағаным еш вақыт, аннары Қазанны жиміре башлагач, мен аңны башладым, ул жыртлар Рушариян намоленный, ул жыртларда кіші яшаян бір поколение түгіл, күп поколениеден яшаян. И ул Қазан юк инде, мен қайтқан Қазан юк. Харжан Қазан. И менімше ничектер сайлап қалдырға керек болған, наверное, мына біздің Боря Давыдов Харисен түгіл инде, ул түсіргені деревянный Казань, күп материал, бик зур выставка болдың аны. Ул бүтін матур жыртларны, ағаштан ясалған жыртлары, анда бит символика бар, символизм, түрлі матур нелер, мына ағаштан ішленген бик матур ставня, наличник, жыртлар бик матур, балконнар, қапқалар. И ул буквально мына 5 жылдан бүтін нелерні жимірділер. Мына ведь тоже бір история. Ул кіші үлі и архивлары таба алмайбыз біз. Бір қыз балайынды барада мусоркада көре матур карточкаларны, шул карточкаларны ул жия и сыры фотографларын білмейсіз ме, шундай Боря Давыдов деген кішілеріне. И бұл біздің кіші, да, и мына ул бізге беренді, қар Валерий Павловда ул архив Борина. Ну, күбі архиві бітті. И шунарға мына ул жыртлар күбісі қалмаған, даже карточкада қалмаған. Сіз Сүйінбекемнің арасына ой қойған, түсірген, шахиті болған кіші, нешек болды шуны сөйлеп кетсеңіз едіміне бір эпизод? Да, қар эпизод, бик көп эпизодлар, бір китап yazып бола ол эпизодлар турында. Татарстан яшьләрендә мен эшләгәнне миңа әйтәләр, моны куялар, ай куялар башны Сүйінбекеге. Килдем мен анда эфир бригадасы, инде телевидение, фотографлар берсе дә юк, и бір мулла инде ул мен аны біләйм, ул вакытта, известный мулла инде. Исемен хәтерләмим. Вафа хәзрәт. Вафа хәзрәт. Может, да, была известный, митингларда да катнашты, мен төшергән. Хәзер и кешеләр инде кем күтәрә. Күтәрәбез, төшерәбез, былай властьның представительләр кемдер булганмы, юкмы, карчыкна, былай костюмда кеше кемдер бар, интервью бирә инде. Духовенствомы, аннары күтәрдек, куйдык, айны куйдык. Мына кыяшлы көн. Кыяшлы көн, карчыклар бар, мына кыяшлы көн. Иш тапкыр гром. Иш тапкыр. Бүтінбіз башны күтәрдік, бұлай қарайбыз. Yok bir balıkta yok bir ne, bütünümüz işittik.
3 тапкыр. Себепле дип уйлыйсыз? Кайындыр істен, кімдір әткен шекелі, мұна шатланған ойынды нәрседір бұл. Бұлай ғына білмеймін. Бұл мен ғына күргіл бітіні біз бит башыны көтеріп қарадық. Сіздің үшін бұл оңашлы фотоларынан бірсі, алайса, істе қалған? Да, жоқ, ол көбәй бір, мұна Сүмбекке обязательно это исте аннары мына мост тізибіз неге мост Мәскәвге мост керек Зеленодольскіден әлек қойған паромлар мында бірнеше переправа паром переправасы Иділ бойынша тұрайы мостлар бик керек. Ушул мост мына бірінші мост Мәскәв жақтарына енді тізибіз. И анда пантонлар біле келіп, мына пантонларны батырып, енді мына перекрытие утырталар. И 1-20 градус салқын. Ноябрь. Әлі, Иділ әлі біз юг әлі. Бұлай крыда бар, бұлай судоходны әлі. Салқын. И мен айтам, барам, пантон біле барам шырыге. А пантон кетті, мен айталар ендік, пантон кетті. Мен жігірем. А пантон әлі кетмеген, кетергені жина. И трапна алғаннар, мен анда бұлай нелер приварить еткенлер енді скобылар. Мен аларға жабыштым деп, пантон кетті. Мен іске де мен алмайым, асқада қаршы алмайым. Ілініп тұрам шылай, асылынып тұрам шылай. И күрділер де тартып шығардылар. Аннар начальник стройки енді шында бір кореец, Цой деген Цойма, Кимма, нешіктер есімін ұнттым да, өйді қар бұттын нені шырге сізге яры, сіз өзіңіз шүйт батмадыңыз. И көп әллән енді көп нелер болды мұна шырген вақытта, и КамАЗларда да қаяна бары. КамАЗ да башланды бет, тракторный завод, мұнда көп заводлар түзә башладылар. Юғы раньше не было, анатшы бар. Шуларны да шырдық. Бик көбәй бір, мұна аларыны бір нешіктір китапқа, может быть, жейіп язарға керек, тоже бик көзбәй. Хам бір генә сізге сұрау, біз бітіне қазір бүтін күшіде телефонға да түшірі, фотоаппараттар да қибат түгіл, аларға да түшірі, өзінің группаларға діндер іліп қоя, өзінің аккаунтларына іліп қоя. Мен нәрсәні істе тұтырға керек? Сіз неше көресіз? Мына қазір фотографияларға жоғалып оқынышы янамы кебіп бетінде? Бүтін кішіде де... Мына қазір, қарағыз, мына har bir кішінің тілі бар. Har bir кіші жерлі ала. Бітіне біз жерлі білеміз. Мына фотоаппарат ол тіл шекелі. Мына har bir кіші фотоаппарат біле түшіре ала. И хуя неге Facebook, контакт енді, электронный неге көрсәті одноклассникларға, мұна мен шулай, қар селфи ішлейлер. Мұна сіздің слух болмаса, тауыш болмаса, голос, слух и голос, чувство композиции и цвет енді, Рушайында да, композиция. Сіз бит ұяласыз, жерларға, жерлі білмәсәгіз, жерларға ұяласыз сіз. А карточканы матур түшірмей ол, ұялмай ол, әлі қуя ол. Мұна біздің фотография развитие бар әлі. Әлі кіші аңнамы. Тизден кіші аңны башлы, что композиция болмаса, матур түшірмәдің ул кіші кілі. Или мұна яза бит, ошибкалар біля яза, татарша, руша яза, ошибка біля язмылар бит. Шулай фотография бойынша да бар ошибкалар. И ошибкалар біля қуябыз пока, культура yok. Мұна мен әтен бит, пока культура біздің келмей әлі бізге, біздің мұна мұндай болашақ.
Biz әле аңламыйбыз. Шунарга ул нормально чыга. Нәрсәләр әйтим, һәр телефонда бөтен әйбер бар. Композиция гына юк. Цвета юк, значит, ну, правильный цвет юк. Ничкатырга, неправильно, композиция цвет, когда дресс цвет выбирают, не фотоаппарат выбирает, а киши күрә, нинди төсләр, мына зәңгәр, монда да зәңгәр булса, чтобы композиция дресс торсын, аңлата алмыйм. Вот. И киши кайчан төшерә, мына ул уйларга тиеш, что ул мына булай басса, ул ләктерә, мына вакытны ләктерә ул. Ничкәтергә. Русчада американцы, европейцлар әйттеләр, убить изображение дигән, атырга карточканы, да? Үтерә карточканы, кала ул карточка. Мына шул кеше ул баскач, ул уже историягә аның мына бу рәсеме кирегә була, тарихка кирегә мөмкин ул рәсем. Ул даже аңламый, что мына ул төшергән ниләре бик, ну, оборот, это самое, әйләнешкә может кирип китәргә. И ул бит мына теге бер кеше, Алла Тәгалә, без белмибез, ничек ул карточкалар могут остаться в истории, могут калырга историядә. Булай кызыкланып төшә, үзе өчен төшерә ул. А может эләгергә историягә. Тагын нәрсәләр әйтәсез? Минем, ну, әйтәсе минем килә ни буенча, просто кеше аңласын, что фотография и профессионал, ул мына безнең Татарстанның профессионалларны без сакларга тиеш. Без үзебезнең кешеләргә булышырга тиеш. Мына Мәскәүдә мин булдым, миңа әйтәләр, син татар кешесе, сиңа Татарстан бурычсың, үзегезнең кешеләр бурычсың. Мына Америкада килгәнне мин әйтәм, мына сезнең зур музей, современное искусство, ну, жаңа искусство, инде современное искусство, татарча белмим сүзен. Әйтәм, әйдәгез Татарстан буенча бер карточка куйык. Зур кичкенә генә карточка куйык, сезнең бит шундый 6 этажлы музейгез. Алар булай әйтмиләр, безгә кирәкми дип Татарстан. Алар әйтәләр, а сез моны 36 елны төшердегезме Америкада? Мен әйтәм, юк, мин ул вакытта әле не родился, туймадым да әле. Безгә кирәкми. Алар моны булай отказывать итмиләр. Ну, бик үз карточкаларны, үз кешеләрне жараталар, күрсәтәләр. Менә үз Американың музейларда, урамларда бөтен бик күп карточка. Карточкаларның культурасы, ул бит менә банк бар. Банкта акча жанарга мөмкин. А произведение искусства, менә ниләр, аукцион әйберләре, ул жандырмый. Менә, ну, анда белергә кирәк, анда бар специальный комиссиялар, кешеләр кем бер язалар, менә бу картина, менә бу фотография имеет ценность, ну, бәясе бар, зур бәясе бар. Шунарга аукционда сатканда, менә һәр бит ниләрне саттылар, Голливудларның актерларны $1 миллион бер карточка. Ул бит тоже бер банк шикелле әйбер. Менә нагнара кирәк. Спортсмен нар кыйбат. Ну, бу әйберләр дә кыйбат булырга. Ну, безнең карточкаларда бәясен, менә рыноклар ни турында әйтергә. Шунарга безгә аларның менә ниләргә, кибетләргә керәсең, кибетләрдә бөтен җирдә карточкалар сатыла, язылган ниләр, фотограф буенча язылган ниләр, биографиялары, кая нинди выставкаларда. Кеше
жертваларында күрсәгез, бик күп карточкалар. Ул карточкалар былай әйләнмәй, ул карточкаларны сатып та була, акча кире кайта аларның. Менә шундый рыноклар бар. А без аларны ташлыйбыз. Менә шунарга әйтәсем килә, что ташламагыз карточкаларны, ул акча тора. Рәхмәт. Ни өчен тагын бер генә сорау, ни өчен фотографияләрне карточка дип әйтәләр? Каян чыккан сүз? Карточкага төшәбез дип әйтәләр. Менә минемчә карточка ул бит менә карталар, аларны карта дигәндә, алар художниклар төшергәннәр, карточный игралар булган инде дә минемчә ул. И шунарга элек зур пластиналар юк, кичкенә пластиналардан, агач камералардан ясалган фотография. Ну, ул фотография карточка шикелле зур түгел, зурны кесәгә дә тыгып булмый. Шунаргалар зур түгел, тисте, мондан язылган, карточка өстендә аста язылган ниләр, медальләр инде калькасында язылганда, ю былай җыйсаң бер колода шикелле инде ул, карточный колода шикелле былай, ну, альбомга паспорту белән клейтеп булмаган ул вакытта. Менә шулайга минемчә ул теге карточный колода дигән шунардан килгән сүз карточка. Карта сүздән минемчә.